Көп еллар үткәрелеп, инде традицияга әйләнгән митингны район башлыгы Альберт Хужин ачты. Сугыш кырларында башларын салган райондашларыбыз 1 минутлык тынлык белән искә алынды. Сорман һәм Мөслим районнары буенча хәрби комиссар урынбасары Ленар Хәмидуллин яшь буынга беренче чиратта әти-әни тәрбиясенең йогынтысы зур булуын әйтте. Благодаря менә безнең шушы Афганга керү сәбәпле үзебезнең җегетләр белән безнең бик үзләренә күрсәттеләр. Потому что были воспитаны на традициях үзләренең әтиләре, бабалары сугыштан сугыш тәхсилләрендә алар воспитаны в духе. Менә без әтиләр булдырган, без дә булдырабыз дип. Әфган һәм интернационал сугыш ветераннары берләшмәсе җитәкчесе Данил Госманов хезмәттәшләре белән аралашып, очрашып, ярдәмләшеп, бакыйлыкка күчкән дусларының әниләре янына барып йөрүләрен сөйләде. Әфган сугышы ветераны Кызыл Йолдыз ордены кавалеры Маис Шариповның тормыш иптәше Илсия ханым Шарипова әфганчыларның батырлыгын мәңгеләштерү максатыннан алар яшәгән йортка элмә такта урнаштыруны оештырган һәр кемгә рәхмәтен җиткерде. Әфган сугышы һәркемнең йөрәгендә. Минем өчен бигрәк тә. Беренчедән мин капитан Фәиз Рәшитов яшәгән урамда яшим. Аннан үземнең класста укыган Замилов Ринат, Мәрьям апа белән Марат абыйның малае нәкъ менә 89 елда иң азакы кешеләр булып Афган сугышыннан кайтты. Митинг ахырында катнашучылар Афган сугышында һәлак булган райондашларыбыз истәлегенә чәчәкләр салдылар. Найля Салахова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.